Бүгін менің қолыма бик матур құтлау хаты келіп ирешті. Ол да болса Багауддинова Халида Ханифовнаның зур юбилейі 65 яш туған күні екен, дуслар. Шуңа күрә мен шын күңелдән тәбрик итеп, шушы матур тәбрикләрне җиткезәсем килә Халида апага. Безнең өчен иң кадерле булган хөрмәтле әниебез. Бүген синең туган көнең. Димәк, безнең өчен бу икеләтә туган көн. Син булмасаң, без дә булмас идек. Син тумасаң, без дә тумас идек. Сиңа шушы ямьле бәйрәмеңдә меңнәрчә рәхмәт сүзләре әйтәбез. Син дөньяда иң затлы, саваплы кешеләрнең берседер. Без сине шиксез хөрмәт итәбез, чын йөрәктән яратабыз. Сиңа кырыштай тазалык, яхшы кәеф, исәнлек, саулык, мул тормыш, җан тынычлыгы, яңадан яңа куанычлар телибез. Бу көн шулай күңелледер син туганга, бу дөньяда шулай яктыдыр син булганга. Бүтән җиһан шатлангандыр син туганда. Тирә-якта һәр шәк бәйрәм син булганда. Бүгенгедәй сөйкемле бул, бүгенгедәй бәхетле бул. Җәй гөлләре үскәндә дә, яз яфраклары ярганда да, көз җилләре искәндә дә, җиргә карлар яуганда да әниебез. Озын гомер сиңа, әрнү сагыш белмә. Гел шулай шибәр бул. Изге дөньяның барлык рәхәтлекләрен күреп, бергә-бергә әти белән күңелле итеп яшәргә Ходай насип итсен иде дип юллап җибәрәләр шушы изге теләкләрен балаларыгыз, оныкларыгыз исеменнән кызыгыз Рамилә. Туган көнегез котлы булсын, Халида апа. Озын гомерле булыгыз, бәхеттә, шатлыкта үтсен гомерегез.